السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Бүгінгі тема оқытушы һәм оқушы арасындағы мөнәсәбәт. Белгілі болуынша Пайғамбарыбыз Мұхаммад Мұстафа алейхиссалам бүтін мұсылман оқытушысы, біз ise оның оқушылары. Шуның үшін шундай оқытушы һәм оқушы арасындағы қағида. Шулай бар хадис, Пайғамбарымыздың хадисі, бишектен ләхәткә кадәр укырга, ягъни укучы булырга. Укучы дигән сүз университетта, мәдрәсәдә генә түгел, нинди дә булса устазның укучысы. Дәвамлы рәвештә юлында булып, Аллаһ юлында булып, шушы дингә хезмәт итү. Бу мөселманның бурычы. Шуның өчен бу кагыйдәләрдән беренчесе ул тәүбә. Тәүбә дигәнебез ул киң таралган гөнаһ эшләгәч үкенү мәгънәсенә килгән генә түгел. Күп кеше шулай аңлый, гөнаһ эшләгәч үкенә, тәүбә кыла, тагын кабатлый, тагын үкенә, тагын тәүбә кыла, тагын шул гөнаһны эшли, тагы үкенә, тагы тәүбә кыла, Аллаһтан гафу сорый. Бу тәүбә түгел. Тәүбәнең мәгънәсе битне бору дигән сүз. Кайчан кеше бер гөнаһлы эш эшләсә, шуннан соң ул битен борса, битен борды һәм китте аннан, борылып китте. Менә бу атала тәүбә. Әгәр ул гөнаһ эшләп, аннары онытылып эшләп, аннары Аллаһның барлыгын искә төшерсә, тәүбә кылса, ягъни нинди мәгънәдә? Ераклашты гөнаһтан. Ераклашты, ләкин битен бормады гөнаһтан. Барбер күңеле, фикере калды гөнаһта. Бер вакыт үткәч, мөхәббәте теге гөнаһка булганына күрә, тагын якынлаша. Тагын шул гөнаһны эшли. Бу тәүбә кылдымы? Юк. Бу гөнаһтан нәрсә эшләде? Ераклашты. Аннары суынгач, Аллаһка куркуы, теге гөнаһка тагын мөхәббәте тагын да җылына, тагын якын килә, тагын гөнаһны эшли. Аннары тагын Аллаһка карата булган иманы кабыда, тагы гөнаһтан ераклаша, ләкин битне бормый. Менә кайчан битен борса, фикере, нияте, күңеле полностью онытса, тулысынча борылып китсә, шушы гөнаһтан китте. Бөтенләй анда кайтмый, чөнки аны нәфрәтләнә башлады шушы гөнаһны. Менә бу атала тәүбә кылды. Тәүбә кылды дип атала. Тәүбәнең хакында Коръәндә аятлар бар. Мәсәлән, тәүбә насух бар. Тәүбәтән насуха дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Аннары тәүбә яис бар. Тәүбәнең төрләре бар, күп төрләре бар. Насух тәүбә дигәнебез как раз менә безнең бүгенгесе беренче кагыйдә. Ягъни битне борып китү. Кай вакыт мәсәлән шундый ишеткән бар кешеләр сөйлиләр, фәлән музыкага, фәлән гөнаһны эшләгән бар. Шул музыканы ишетсәм дә гөнаһ исемә төшә ди. Шул вакытта сорау: син шатланасыңмы, кайгырасыңмы? Әгәр шул вакытта кайгы булса, бу тәүбә. Әйсе шатлык булса, ул минутлар, ул мизгелләр ничек рәхәт дисә, бу тәүбә түгел. Димәк, аның күңелендә калган мөхәббәт шушы гөнаһка, бу тәүбә түгел.
Tövbe balaklaşan nefret bulanda. Peygamberimiz de ayta, Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam, min künde Allah'tan 70 mertebe tövbe sırrı idim deb ayta. Bu bizge örnek. Bu anlatma işte o günahlı kişi ekan. Bu bizge örnek. Çünkü Peygamberimiz o tili bilen örnek bulmadı. O özünün ömrü bilen, özünün yaşayışı bilen örnek buldu. Biz bala terbiyelegende ko'p til bilan tarbiyaleymiz. O'zi biz ishlaymiz. Til bilan aytamiz, o'g'lim qizim shuni ishlar kerak, bola yaramay, tuglar kerak, bular kerak. Bola qari da ya'ni sen menga shu aytganing, masalan, aldashig'i yaramay deb aytganing, o'zing ko'rshi kelgach, kirak berib turarli degach, sen aytding kirak ko'rshi kirak singan bitali beririm-da. Beni aldading degach, әти-сәнесіне сәшлей башлай. Шулай эшләй башлай. Шуның өчен без күп очракта тел белән өйрәтәбез. Пәйгамбер өйрәтте бөтен яшәеше белән. Шуның өчен әгәр ул әйтсә иде, мөселманнар тәүбә кылыгыз, үкенегез дип әйтсә иде, үзе эшләмәсә иде, нәрсә булыр иде? Шуның өчен ул үрнәк итеп аны күрсәтте. Шуның өчен бу безнең үрнәк, пәйгамбербез гөнаһлы түгел, гөнаһның гафу итәргә юлын күрсәтүче үрнәк. Шуның өчен ул үкенде, тәүбә кылды безгә өйрәтер өчен, өйрәтергә. Икенче кагыйдә укучы белән укытучы арасындагы икенче кагыйдә ул да булса беренчесе белән әлбәттә бәйле. Диндә һәр бер нәрсә бер-берсенә бәйле. Ул да булса күңелне дөньядан үзү. Дөньядагы булган бөтен нәрсәгә русча әйтәләр аскет дип әйтәләр. Күңелне үзү. Ягъни ничек кеше иртәнге намазны йоклап калса, аннары уянса, ничек ул хис итә үзен? Аны һәр бер кеше белә, шулай бит. Әгәр дә кеше йоклап калса, аванс көнен, зарплата көнен, мәсәлән, әйтсәк, что кайсыдыр кайсыдыр эштә әйтик, бер генә сәгатьтә зарплата бирелә. Өлгерсәң өлгерәсең, өлгермәсәң өлгермәсең. Мәсәлән, шулай әйтсәк, бер кеше йоклап калды, зарплата сәгатенә өлгермәде. Бер сәгатьтән соң килде зарплата алырга бухгалтерга. Аның аермасы һәм дә теге йоклап калган намазны укымаган аермасы булачакмы? Әлбәттә булачак, шулай бит. Бу җыларга может, бу йоклап калдым, с кем не бывает. Йоклап калдым, яра, хәзер каза кылам. Шулай бит. Менә бу нәрсәне аңлата, бәйле ул кайда? Бусы акчага бәйле. Шуның өчен икенче кагыйдә ул дөньядагы булган бәйне кисү. Ләкин монда аңлатмый, дөньяда эшләмәскә баранды кешеләр, Аллаһ Тәгалә үзе бирә ул. Шифасын да бирә Аллаһ Тәгалә, эшмәсәң, аннары эшләмәсәң дә ризыгын акчасын бирә ул, киемен дә бирә, анлар бар. Ләкин пәйгамбер аны күрсәтмәде, пәйгамбер эшләде. Пәйгамбернең булды 11 акча юлы, 11 юлдан акча алды, 11 юлы. Унысы иде аның тиҗарәт. Ул алып барды, аның тормыш иптәше Хадиша анабыздан калган тиҗарәт эшләрен алып барды, бизнес дип әйтәбез. 10 юлдан 10 төрле бизнес алып барды. Бүгенге көндә бизнесменнар бар безнең арабызда. Ләкин мин белмим кемнең 10 бизнесы бар. Беләм 2-3 бизнеслы кешеләрне беләм. Одновременно 2-3 бизнес алып баралар. Пәйгамбер алып барды 10 төрле бизнесны. 10 магазин түгел, 10 төрле бизнес алып барды одновременно. 11-нчесе булды, ул сарык көтүгә китте. Сарык көтте. Һәм дә беләбез, ул мәчеттә дә дәрес бирде сахабаларга. Аларга әйттек, нәрсә дип? Асхабы суффа. Аларны укытты мәчеттә. Беләбез, хатыннары бар иде. 13-кә якын хатыннарыннан да игътибар итте. Бар иде кызлары, кызларны да игътибар итте.
Birde aytmadi, vaqt yetmey, vaqt yo'q, men ulgurmayman, qo'yanda, men ish kishisi, delovoy kishi, darsga bormayman, aytmadi, shulay bit. Aytmadi, kechkini suda tashiydir sahobalarga, tashidi. Aytmadi, men начальник, men suv tashirga tegish tugul, men o'tirib turarga tegish, mana mening turda o'rin. Shulay bit. Qaybir начальник yaratadi, turda o'tiradi. Prikaz berib. Onlar xalq aytadi, sizning islomingiz berak ayrim. Сөйлейсіз біріне, ішілесіз екеншені. Дұрыс, чөнки пайғамбар көрсетті өрнек, ол бит отырмады, ішледі. Міне бұл нәрсе екінші қағида. Оқушы һәм оқытушы. Оқытушы хақында түгел, оқушының оқытушыға. Яғни бұл оқушының қағидасы. Оқушының бұларға теш көңілдә шундай дүниядан киселгән җепләре киселгән дөньядан. Только ахират. Ул эшли, но ахират өчен тырыша. Бөтен эшне алып бара, тик фикере нинди? Аллаһ ризалыгына ирешергә. Өченчесе, укучы. Пәйгамбәрбез шикелле, кайбер вакытта көннең эчендә, иртәнге яктамы, икенде вакытындамы айрым халарга тырышырга тиеш. Ягъни тәсбих алып, истигъфар, салават, Аллаһ дип кабатларга зикр кылырга тиеш. Бу да пәйгамбәр юлыннан килгән, пәйгамбәрбез пещерада булганда аны эшләде. Һәм дә шулай укучы да эшләргә тиеш. Дүртенче кагыйда ул да ышану мәсьәләсе. Ягъни акаид, игътиқад мәсьәләсен өйрәнергә тиеш. Укучы игътиқад мәсьәләсе, чөнки намаз укыган кеше дә ялгыш ышанса, җәннәттән мәхрүм калырга мөмкин. Намаз укыса да. Шуның өчен күп очракта хадисларда әйтелә, гамәл хакында һәм гыйлем хакында. Күп кеше кызганычка каршы гамәлгә күбрәк урын бирә, ә гыйлеме юк. Күп кешенең кызганычка каршы шулай. Ягъни өстәмә намазлар уку, өстәмә ниндидер эшләр эшләү. Уку юк. Барында кайдар укыган, кайсыдыр елны. Шуннан соң бүтән укымый. Юк дәвамы. Укырга кирәк, укымыйча ялгыш эшләр эшләргә бик була. Мәсәлән, таралган шундый фикерләр, әгәр дә син ширкәүнең адресын өйрәтсәң берәр христианга, то син фәлән буласың дип әйтәләр. Аннары әгәр дә син фәлән хатны копия ясамасаң, Шейх Ахмед Саудовский Аравиядан фәлән була. Бүтән кеше аңа ышана. Кая гыйлем, кая уку, кая куркырга уместно, русча әйткәндә, кая куркырга неуместно. Мәсәлән, әйтсәң, бер сүрәдә ятламасаң, курык дип әйтсәң, кеше куркамы, курыкмый. Кыягас күтәреп килә. Менә мин копия ясап өлгермәдем, бер әби шулай килгән иде. Куркып дерелдәп тора. Миңа нәрсә була хәзер? Аллаһ тире мине сәшәтә ди. Ягъни копия ясарга өлгермәгән, шуңадан курка үзенең киләчәге алдында. Аны копия ясарга кирәкме соң? Шуның өчен моны игътиқад мәсьәләсен, ягъни кемгә ышанырга, ничек ышанырга, аннары кемнең нинди сыйфатлары бар, фәрештәнең сыйфатлары, җеннәнең сыйфатлары, аннары шайтаннан аермасы нинди бар, аннары җәннәтнең сыйфатлары, җәһәннәмнең сыйфатлары, аннары сахабалар Абу Бакр Сиддык, Умар, Усман, Али, аларны акаид мәсьәләсендә алар барса өйрәнелә. Ни өчен өйрәнелә? Чөнки кайбер кеше үзен мөселман дип санап, әйтә,
Бу 4 сахаба алар кеше түгел дип әйтә. Кайбер мөселман шулай телен суза. Кайбер мөселман суза, хәтта шулай суза телен сөяксез, әйтә, минем таяк пайгамбардан яхшырак. Андыйлар да кызганычка каршы бар. Менә бу ихтикат мәсьәлесенә каршы килгән мәсьәләләр, кем алай сөйләшә, белмичә әлбәттә. Үзенең җәзасын ала. Шуның өчен укырга кирәк, бу мәсьәләләрне өйрәнергә кирәк. Һәм дә бәйле 4-нчесенә әлбәттә 5-нче кагыйдә ул да булса тақвалык, Аллаһтан курку. Булар барса бер-берсен бәйле. Шуның өчен әлбәттә тақвалык була. Кайчан кеше телен узатырга пайгамбарга, Абу Бакр Сиддикка, Умарга, Усманга, Алига телен узатырга курка. Аңарда тақвалык буламы? Әлбәттә була. Шуның өчен тақвалык Аллаһтан курку, ягъни ответственность, җаваплылык. Бу да 5-нче сыйфат. Бүгенге көндә дә кайбер кеше Аллаһка ышанып та намаз укып та, Аллаһтан куркам дип әйтеп тә, карыйсың, нәрсәдән курка? Дуңгызны ашаудан курка. Кешене гайбәт сөйләүдән курка. Дөрес. Тагын нәтиҗәне карасаң, куркуы юк Аллаһтан. Җаваплылык хакында. Мәсәлән, бер имамга килә бер пар. Араларында булган ыгы-зыгы. Һәм сорап бирә, безнең никах дөресме, юкмы? Имам җавап бирә бит инде. Аннары миннән сорый шул кеше. Безнән сораган, инде икенче миннән сорый. Мәйтәм, никахыгыз мәйтәм бозылган. Миңа бозылмаган дип әйттеләр ди, шулай яшәй. Вот сорау. Бозылмаган дип әйткән имамның куркуы бармы? Яки нәрсәдәгә таяндымы? Мәйтәм, нәрсә әйтте соң, бозылмаганга бер чыганагы дәлиле бармы соң мәйтәм? Менә бу нәрсә дип атала ответственность. Бу да каян килә? Аллаһтан куркудан, чөнки буларның өчен бөтен имам җавап бирә. Кыямәт нәрсә әйтелә? Кешеләр барырлар, имам теле белән әйләнеп йөрер, тәгәни кебек. Ничек тавыктың өстенә үтеп китсәң велосипед белән, башы кала аста, гәүдәсе әйләнеп йөри. Шулай имам да шулай, только теле белән әйләнеп йөрерде. Халык әйтәрде: имам, син бит безне дингә өндәдең, яхшылыкка өндәдең, үзең шундый хәлдә. Нигә алай дигәч, аның теле бит асфальт нәрсәдә, җирдә. Гәүдәсе шулай телен күтәрә алмый. Мин бит әйткәнне эшләмәдем ди. Шуңа бу тақвалык, то есть сүзгә җавап бирү, буларның тақвалыкның мәсьәләсе. Шуның өчен күп очракта күп тақвалы кешеләр әйтәләр җавапны инде, белмим. Күп кеше белмим дип әйтә. Мәсәлән, иң киң таралган Имам Маликның шундый нигә. Ничек әйтергә? Кырады дип әйтәм урыс телендә. Или же псевдоним дип әйтергәме? Аңарга сорап бир, әйтәм, не знаю, белмим. Белмим дип җавап бирә Имам Малик. Күп очракта белмим дип әйтә. Абу Ханифа да шулай әйтә. Мин китапны ачып карыйм, аннары әйтәм ди. Хәтта прекрасно җавапны белә. Нигә алай әйтә? Чөнки ул тақвалыкның бер галәмәте. Не просто ты дуңгызны ашамыйм, мин Аллаһтан куркам. Юк. Ул инде җиңел тақвалык. Анда бер кыз зинага чакыра, мин куркам, бармыйм. Тақвалык, әлбәттә тақвалык, ләкин бу җиңел тақвалык. Тақвалыкның бар нәрсәләре? Степень. Дәрәҗәләре. Алар дуңгыздан ашамайча куркырга, аннары хатын-кызга бармаска, бу түбән. Аның бар югарылары, тагын да югарыклары. Шуның өчен кем дуңгыздан курка, хатын-кызга зина кылмый, ул йоклап калса, иртәнге намазны уянып нәрсә каза кыла. Күрәсез. Теге кем зарплатын йоклап калды, ул җылый, зарплата бит юк, бер ай эшләгәч. Шуннан соң 6-нчысы ул сабырлык. Сабырлык та ул киң тема. Мәсәлән, моның белән әлбәттә охшаш. Кем түзә харамны ашамаска, теге кызга зина кылырга бармаска түзә,
Бұл сабырлық ма? Бұл сабырлық. Ләкин бұда нендей сабырлық? Түбән сабырлық. Жоғары сабырлық ол нендей? Қайшан уже бір қыз яза, бір тапқыр, 2 тапқыр, 3 тапқыр, 4 тапқыр. Сен нәрсе етесің? Все болды. 3 тапқыр сөйлештің, жетті. Надо принимать решение. И либо никак оқимыз, либо никак оқымайбыз, но больше меня язма. А юғанда, спокойной ночи, котик мой, доброе утро, там, лев мой, а никак әлі юқ. Бұна сабырлық болмай, чөнки түзе алмай, яза. Менә бұл тоже сабырлық. Шуңа бұл тоже түбән сабырлық. Нәрсә түбән? Әйтәләр, дуңгыз аша. Юк, мин ашамыйм, түзәм. Но бит син аш беләсең, түзәм. Бұл түбән сабырлық. Югары сабырлық ол кайда? Хатын кыз белән арада никах юк. Язасың килә. Бер смайлик анда. Теге сердечкамы, белмим, шәшкәме. Язмыйсың. Сабырлык, сабырлык. Аннары ниндидә булса бер нәтиҗә көтәсең. Анда эштән бер эш эшләдең, көтәсең нәтиҗәсен. Сабырлык кирәкме? Кирәк. Анда сабырлык кирәк. Аннары китап укыйсың. Дини китап. Нәфс әйтә, җитәр укыма, күп укыдың булды яп китапны. Син япмыйсың, укыйсың. Түзәсеңме? Түзәсең. Сабырлык кирәк анда да. Менә бу иң югары сабырлык. Шуңа Пәйгамбәрбез дә әйтә, кем сабырлыкта тырышса, кара нәрсә әйтә, кем түзсә дими, шуңа түзү дими, кем сабырлыкта тырышса, тырышырга кирәк. Шуңа өчен бала үскән вакытта, вот килә бит, әйтә әти-әнисенә, можно мин 2-3 дәрестән кайтып китәм. Шуңа рөхсәт бергәндә карагыз, нәрсәгә китерә ул. Чөнки ул сабырлык, ул бала кебек үсә. Ул сабырлык тегән ни түгел ул, теге. Хоп, сабырлык бу килеп чыкты. Ул бизнесменнар әйтәләр, мин тырыштым, и бер көнне выстрелил, и мин байыдым. Ансы дөрес. Сабырлык алай булмый. Бер көн түздең, и бац, син уже сабырлы булдың. Юк, алай булмый. Сабырлык ул җыела йорт кебек. Түзеп беткәч, кырышсын куйгач, ишекне куйгач, тәрәзәне куйгач, вот синдә сабырлык тулысынча булды. И то түзеп бетермичә уже испытаниясы барсаң сабырлыкка, ул да җиңелергә может. Сабырлык ул нитә? Җыелып килгән бер шундый бер шит дип әйтергә була. Шуңа Пәйгамбәр әйтә, кем сабырлыкта тырышса, аңа Аллаһ Тәгалә бирә дип әйтә. 7-нче сыйфат ол да булса нәфесне җигән белән тоту. Нәрсәне бу аңлата? Җигән дигәнебез ул туктату мәгънәсендә түгел. Кайбер кеше мәсәлән бүгенге көндә шундый гиперактивн дигән ниләр бар, диагнозлар бар. Һәм күп әни, күп мамочкалар әйтәләр психологка барып, ничек миңа баланы туктатырга, слишком күп көче бар дип, күп ана, күп әнисе, нәрсәләре зарланалар. То есть кешегә Аллаһ Тәгалә биргән көч, аны туктатырга тырыша. Юк, шул көчне кулланырга. Нәфес тә шулай. Мәсәлән, иртән торып караганда, суык урамда, 30 минус. Кеше эшкә йөгерәме? Йөгерә. Суык дими, йөгерә. Уйлыйсың. А вот шулай мәчкә йөгерсәләр, салкын димичә, суык димичә, җир тетрәй димичә. Коронавирусны искә алсак, халык нәрсә ишетте? Мәчеткә барырга ярамый. Икеннәр күңелендә, вот причина отмазки шәп булды бармаска. Вот. Менә бу как раз таки нәрсәне ата, если нәфес кайдыр барырга тели, аны туктатмаска, аны нәрсә эшләргә кирәк? Кулланырга, руководить. Ягъни нәфес кайда бик омтыла икән, аны анда барма, ярамый, харам түгел. Борыга, әкрен генә борыга. Әйдә монда, халал юлга, борыга. Если аны шундый көче бар икән. Если киресенчә нәфес, киресенчә
ашыкмый, ыргымый, алга бармый, түземлегенә йөри, тормозга басып, ул вакытта аны да кулланырга була. Түгел анда арттан этәргә нәрсә белән, шыбыркы белән, әйдә инде, юк. Ул түзә икән, димәк ки, нәрсә эшлисең? Коръән ятлыйсың. Раз син шундай түземле, нәрсә син Коръән ятлыйсың? Нәфс әйтмәс бит. Тукта инде. Ул былай да туктаган уже. Ул бит антоним. Монсы нәрсә кебек? Дулаган ат кебек, монсы теге барасы килмәгән икенче бер хайван кебек. Моның көче шундый. Моның көче нинди? Сабырлы, түземле. Моныкы полный ручник. Полный түземле, полный сабырлы. Моныкы полный газ. Ат шул очракта аны нәрсә кирәк? Кулланырга. Монсында кулланырга. Тегендә харамга барам, теге гөнаһны эшлим, бүген эшлим, шул ашкынып тора нәфес. Аңа сукмыйсың, тукта дип. Аны нәрсә өчен барасың? Әйдә тегене эшлә, халал эшне. Әйдә тегендә бар. Анда ниндидер гаилә мохтаҗ, ниндидер эшкә. Анда ниндидер Аллаһ юлында ниндидер бер эш. Аны эшләргә дип, тегендә монда ыргыйсың, туктамыйсың. Туктаганлыкын сукмыйсың, әйдә инде, җөгер инде, бар инде, әйдә инде дип әйтәсең, туктаган эшкә сиңа тәдә менәсең иң бәтәш Коръән укы, Коръән ятлы, сүрәләрне укы. Раз синең нәфес ашыкмый бер кайда, дуламый, утырып та яратасың бер кая бармыйча, ул вакытта утыр да Коръән ятлы. Ва шул вакытта нәфестең икенче яклары ачыла. Ягъни булар безнең нәрсә булды? Если ашкынса, демәк ки бу җилнең сыйфаты гәүдәдә нәфес белән эшлиләр икесе. Икесе дип эшлиләр, ни өчен әйтәм икесе дип? Чөнки нәфес һәм гәүдә алар икесе булганда гына эшли. Әгәр гәүдәдән нәфесне алсак, гәүдә ул скафандр кебек килеп төшә. Һәм аңа әйтсәң, шушы гәүдәгә, үлгән кешене күргәнегез бар бит? Әйтсәң, эй, иптәш, анда бер чибәр кыз. Ул ни дәшәкме? Шәһвәт булачакмы? Юк. Яки әйтсәң, эй, иптәш, анда бектән шашлык китергәннәр. Аның бугыр эше килә башлыймы? Юк. Нигә? Ул гәүдәгә ашырга кирәкми. Иптәш, сиңа суык түгелме, урамда кар? Үлгән кеше ышыймы? Юк. Бу якта безнең нәфес. Вот чыкты, татып чыгарлар нәфесне, монда нәфес тора. Нәфесең ашасы киләме? Юк. Суыкмы нәфескә урамда суык? Суык түгел. Нәфес күрә ниндидер чибәр кыз бары, яки чибәр егет бары. Карыймы аңа? Юк. Нигә? Нәфескә ул кирәкми. Вот кашынга икесе бергә тоташа. Вот шуннан барлыгы килә шушы 4 сыйфат. Бу алга этүче сыйфатны ул җил дип атала. Җил белән нәфес икесе, җил белән түгел. Гәүдә белән нәфес, нәфес гәүдәгә керде, тоташты. Аларның шушы нидә, шушы гәүдә барлыгы килә җилнең нәрсәсе, проявление, күренеше. Җил аны алып бар алга. Кем ярата утырып торырга, эшләмәскә, ашыкмаска, аның сыйфаты җир. Без аны үткән вакытта күп сөйләгән идек. Җир чөнки бер кадәр бармый. Менә ул җир тора, аяк астында ул бер кадәр бармый. Бу түземлекнең чыганак. То есть сорап бирсәгез, откуда у меня сила, что мин постоянно газга басам? Значит, сездә активирован слишком җил. Җир не активирован. Аңадан башка бар. Ут кешене югары күтәрә. Сен не можешь шулай ашарга, не можешь шулай яшәргә, не можешь шулай киенергә, не можешь шулай намаз укырга. Сен должен югары. Бу ут. Монда каршысында нәрсә? Су. Түбәнчелекле бу. Яшкә ашка карама, башка кашка карама. Түбәнчелекле бу су. Менә шулай 4 сыйфат. Менә булар барса кирәк кемгә? Укучыга 7-нче кагыйдәдә. Шушы нәфесне кулланырга. Нәфесне тәрбияләп, аны дөрес алып барырга. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر.